1961 елның августы. Германия Демократик Республикасы Советлар Берлеге ярдәме белән Берлин диварын төзи башлый. 25 елдан артык бу дивар коммунистик көнчыгыш Европа тирәсендәге тимер пәрдәнең символы булып торды. Ләкин 1989 елда бу пәрдәдә тишекләр пәйда була башлый. Февраль айында Польшаның коммунистик хөкүмәте тыелган Солидарность һөнәрчеләр берлеге җитәкчесе Лех Валенса һәм башка оппозиция төркемнәре белән сөйләшүләр башлый. Халыкта арта барган ризасызлык Солидарность хәрәкәтенә куәт өсти. Ул башта рөхсәт ителә, аннары сәяси партия буларак теркәлә. Тыелудан соң 8 ел үтүгә Солидарность Түбән Пулатта бар урыннарны Сенатта 100 урынның 99-ын яулап ала. 1989 августында иреклек хәрәкәте тагыда киңрәк тарала. Меңләгән көнчыгыш алманы Будапештта Көнбатыш Германия илчелегенә виза алу өчен чиратка тезелә. Сентябрьдә 3 көн эчендә 13 мең көнчыгыш алманы Маҗарстан аша Көнбатышка чыга. Шул ук хәлләр Көнбатыш Германияның Прагадагы илчелегендә була. Көнбатыш Германияның ул чактагы илчесе Херман Хюбер ул вакыйгаларны искә ала. Wurde es, nachdem die Zahl 600 oder 700 überschritten war. 600-700 кеше җыелгач хәлләр авырая башлады. Без аларга үзләренә аш әзерләү өчен кирәкле әйберләр, яшелчәләр сатып ала алмаячагыбызны аңладык. Әлбәттә, һәр чатырда аларның үз кухнялары бар иде. Denn jedes Zelt hatte natürlich eine Kochstelle. Сентябрь ахырында илчелектә яшәгән меңләгән качак иреккә чыга. Көнбатыш Германия хөкүмәте аларга махсус трендә Көнбатыш Германиягә китергә рөхсәт бирә. Көнчыгыш Германияның үзендә хөкүмәткә каршы протест чаралары бара. Октябрьнең 6-сында Совет җитәкчесе Михаил Горбачев Көнчыгыш Берлинга килеп, Көнчыгыш Германия җитәкчесе Эрих Хонекерны реформаларны кабул итәргә өнди. Горбачев киткәннән соң 2 атнада үтми, Хонекер вазифасыннан чигенә. Ноябрьнең 9-ында дивар көтмәгәндә чатный башлый. Көнчыгыш Германияның хакимияттәге партия рәсмие Гюнтер Шабовский туры эфирда чит илгә китү чикләүләренең бетерелүе турында игълан итә. Иптәшләр, миндә булган мәгълүматкә күрә, бу игълан бүген инде таратылган. Сездә ул булырга тиеш. Миндә булган мәгълүматкә күрә, ул шундук гамәлгә керә. Игълан тапшырылып бетүгә, диварның ике ягына да Көнчыгыш һәм Көнбатыш Германиядән дистәләгән мең кеше җыела. Ташка чүкеш сугулар Берлин диварының соңгы минутларын саный. Ике Германияның берләшүе башлана. Ноябрьнең 17-сендә Прагада студентларның тыныч протест чарасы полиция тарафыннан бастырыла. Бу вакыйга чех һәм словак халыкларына этәргеч була. Хөкүмәткә каршы киң күләмле демонстрацияләр башлана. Диссидент язучы Вацлав Хавел шушы хәрәкәтнең рухи җитәкчесенә әйләнә. Хәрәкәтнең басымы нәтиҗәсендә коммунистик хөкүмәт урыныннан китергә мәҗбүр була. Ел ахырына Хавел Чехословакия президенты итеп сайлана. Азатлыкка биргән әңгәмәсендә Хавел инкыйлабның Чехословакиягә кайчан киләсе билгеле түгел иде диде. Шунысы ачык иде. Мин бу турыда инде сөйләдем дә, яздым да. Иртәме, соңмы бу кар өеме ишлә башларга тиеш иде. Моның ничек һәм төгәл кайчан буласын беркем дә белмәде. Без күрәзәче түгел. Ләкин иртәме, соңмы моның барыбер булачагы ачык иде. Чехословакиядә коммунизмның чагыштырмача тыныч ишелүе тарихка бәрхәт инкыйлабы дигән сүз белән кирип калды. Ләкин 1989 елның соңгы инкыйлабы көч куллану белән тәмамлана. Декабрьнең 16-сында Романиянең Тимисоара шәһәрендә диссидент рухани урыныннан читләтелгәч, протест чаралары кабына. Романия хәрбиләре һәм иминлек көчләре белән протест белдерүчеләр арасында чуалышлар була. Декабрьнең 21-дә Романия диктаторы Николай Чаушеску халкына соңгы тапкыр мөрәҗәгать итә. Икенче көнгә Чаушеску хатыны белән Коммунистлар партиясенең үзәк бинасыннан боралакка утырып кача.
Birazdan алар кулга алына. Декабрьнең 25-ндә ясалма мәхкәмәдән соң икесе дә Романия хәрбиләре тарафыннан үтерелә. 1989 елдагы инкыйлаби вакыйгаларга коммунизмның ишелүенә китергән сәбәпләр күп төрле. Күпләр беренче чиратта Михаил Горбачевны тәнкыйтли. Азатлыкка биргән әңгәмәсендә Горбачев бу тәнкыйтькә дә җавап бирде. Советское руководство и я сделали все как надо. Совет җитәкчелеге һәм мин барысында кирәгенчә эшләдек. Алманнар мәнфәгатендә дә, Русия мәнфәгатендә дә, Европа мәнфәгатендә дә, бар дөнья мәнфәгатендә дә. Мин нәрсәне бирдем соң? Польшаны полякларга, Чехословакияны чехларга һәм словакларга. Коммунистик хөкүмәтләр ишелгәннән соң Көнчыгыш Европа илләрендә аларга ярып Ленин һәйкәлләре дә ишелә башлый. Иреклек һәм үзгәрешкә омтылышлар 89 елда гына бетми. Алар бар дөньяны өркетеп торган Советлар берлеге үзе ишелгәнчегә кадәр дәвам итә.